Тапшыруыбызны дәвам итеп, экраннар алдына Иске Атлаш авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рафикова Иркә Ахметша кызын чакырып алабыз. Бүген 14 март көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Ринат Нәзирович, улы Рамил, Илдар, ике килене Гөлназ, оныклары Исмаил, Амина, Ибрагим, Аниса, Искәндәр котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Афифа Усман кызы һәм Әхмәт Шаяқуб улы Байбиковлар гаиләсендә 1965 елның 14 мартында 3нче балалары дөньяга аваз сала. Бала чактан ук тырыш, сабыр, акыллы, тыйнак булып үсә. 1982 елны мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәренең медицина училищесына укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын туган авылында башлый һәм 36 ел туган авылының халык сәламәтлеге сагында намуслы хезмәт итә. Бар җанын, вакытын, хәлен, мәхәббәтен биреп эшләгән белгеч билгеле авылдашлары алдында да олы абруй казана. Аны олысы да, кешесе дә хөрмәт итеп яраталар. Ләкин яраткан кешебезнең бу дөньяда төп вазифасы гаилә учагы саклау булды. Ул бик тыйнак хатында, үлеп ярата белгән әни дә, сөекле әбекәй дә, төпле карашлы кайнана да инде. Хатын-кызның нинди икәнен белергә теләсәң, аның яшәгән тирәсенә карарга кушалар. Шуңа безнең алтыныбызның күңеле дә бакчасындагы үскән хуш исле, төрле гөлле гөлләргә күмелгән гөл бакчасыман. Безнең өчен бүтән андый кешеләр юк дисәк, дөрес булыр. Яраткан хатыным, синең бүген туган көнең. Мин бүген синең янәшәңдә булуыңа бик шатмын. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең, иң изге көн бит ул. Гомер үтә, олыгаям димә, үзгәрмибез, акыл җыябыз. Гөрләп торган зур гаилә булды, яшьлектәге корган уябыз. Игелекле балалар тәрбияләп, зур тормышка аяк бастырдык. Авырлыклар килсә зарланмадык, сайламадык юлның такырын. Сабырлана гына барасың син, түзем җанга сыя барсы да. Тигез картлык, балаларның бәхете өмет булып көтә каршыда. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез. Бүген синең туган көнең дип төрле татлы һәм җылы сүзләр эзләргә тырыштык. Бит артыннан бит кәгазьләр язып сыздык, боздык. Әйтергә тиешле сүзләр бик аз шикелле тоелды. Әнкәебез, үзебез дә инде олыгаеп җиттек. Хәтта үз балаларыбыз да бар. Тик без һаман синең җылы канатың астыннан чыкмыйча сабый булып яшибез. Аллага шөкер, яннарыбызда һәр чак син идең. Газизыбыз безнең. Йөрәгебез түрендә иң зур урынны алган әниебез. Рәхмәт әйтәбез туган көнеңдә барысы өчендә. Тәгәрик үзебездән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәебезнең туган көне, яшебез сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, бәхет тулы балачак. Тормышыңа синең сокланырлык, үрнәк алып синнән яшибез. Әле яры янда әнкәем, кадерлебез, син бар бит дибез. Хөрмәтле Иркә Әхметшевна, бала оныкларыгыз, яраткан тормыш иптәшегез, сезнең бүгенге иртәгезне бизәп матур җыр яңгыратырга үтенәләр. Без сорауларын үтәп, сезне аны тыңларга чакырабыз. Гомер бирдең әмекәй, мең рәхмәт, игелекле бул дип үстердең. Яшәр өчен безгә канат куйган синең изге җанлы күңелең. Әнкәй бәгърем, иң якыным, иң газиз кешем дөньяда. Йөзләреңдә нурлар балыкый, авыр чаклар күп булса да. Әнкәй бәгърем, иң якыным, иң газиз кешем дөньяда. Йөзләреңдә нурлар
balık ey, ağır şaklar küp bulsa da. Barında tanlar yaktı, Koyaş bilen tünglim üzüngni. Жылыда назлы да карашың, бір шуларда сабыр түземлік. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езлеріңде нұрлар балық ай, ауыр шақлар көп болса да. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езлеріңде нұрлар балық ай, ауыр шақлар көп болса да. Изгі дұғаларын қат-қат оқып, ұзатасың барыр юлларға. Ясын иде әнекәй яшәргә, синең қайыр фатихаларда. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езлеріңде нұрлар балық ай, ауыр шақлар көп болса да. Әнкәй бәгірім ең якыным, ең ғазиз кішім дүнияда. Езлеріңде нұрлар балық ай, ауыр шақлар көп болса да. Езлеріңде нұрлар балық ай, ауыр шақлар көп болса да. Езлеріңде нұрлар балық ай, ауыр шақлар көп болса да.